Ойдар Шакиров Афганстанда хезмәт иткәндә күрдүкле сарык ите ашап карый һәм ошатып кала. Анда шундый сарыклар үрчетү теләге туа. Хәрби хезмәттән кайткач, 1994 елда беренчеләрдән булып Татарстанга күрдүкле сарыклар алып кайта. Моның өчен ул Казакъстанга ук бара. Мондый сарыкның ите сусыл була. Күрдүк мае файдалы, төрле витаминнарга бай һәм кыйммәт йөри. Аш-су әзерләүдә, медицина, косметологиядә киң кулланыла. Bir яшькә кадәр бер сарык 20-25 килограмм ит бирә. Хайваннарны сорау буенча суялар. Сарык итен Мөслим, Минзәлә, башка якын-тирә районнардан килеп алалар ди. Корбан гаетенә 90 баш сарык суйганнар. Май ахыры июнь башында сарыкларның йонын алалар. Шул ук вакытта талпанга, эчендәге суалчаннарга каршы прививкалар ясала. Моны фермер үзе эшли. Кайберләрнең колагында номеры булмаса, номерда сугыла. Өмәдә гадәттә туганнар, дуслар, авылдашлар җыела. Тамян тирәсендә болыннар киң, әрәмәләре матур. Ык шушыннан агып үтә, кече сулыклар да бар. Монда хайван үстерү өчен шартлар искиткеч. Основной бу көтүдә инде 500-дән артык сарык йөри инде. Иртән чыгып китәләр алар, сәгать 5-ләрдә инде 5-нче яртыларда кара бүген вакытта инде теге. Көннәр кызу булса инде даже 2-ләрдә дә чыгып китәргә башлар. 7-ләрдә, 8-ләрдә кайталар. Көтүчеләр юк инде, үзләре йөриләр. Основной. Абитларда килеп инде теге тау башына бинокльгенә карыйбыз да кайда йөргәннәр. Кичкә үзләре тагын шунда җыелып үтәләр инде. Авыл тирәсенә. Хуҗалыкта эш җайга салынган. Ойдар Шакиров әйтүенчә, җитәрлек техника булгач, тормыш күпкә җиңел бара. Монда трактор, йөк машинасы, печән чапкычлар, рулонга җыючы җайланмалар бар. Эшкә карата Ойдар әфәнденең үз фәлсәфәсе бар. Артык күп эшләргә ярамый, вакытында ял итәргә кирәк. Һәм эшне дөрес итеп оештыра белсәң, ул үз көенә барачак. Лейсан Сабирова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.